Сәлем дуслар. Тиздән Татарстан Республикасы көне. Шул бәйрәм уңайыннан без Казан урамнарында эксперимент уздырырга булдык. Катнашучыларга мин 2 рәсем күрсәтәчәкмен. Шуларның берсе Татарстан һәм татар мәдәнияте белән бәйле була, ә икенчесе юк. Дөрес рәсемне сайлаучылар күп булыр микән? Әйдәгез тикшереп карыйк. Киттек. Нәхәр сезгә бер шәһәрнең рәсемен күрсәтәчәкмен, точнее 2 шәһәр, һәм шуларның кайсысы Татарстанда урнашкан? Бу борынгы шәһәрләрнең берсе. Күрсәгез. Ничек уйлыйсыз? Белмим шул. Булгарның бер кисәгә түгел микән монсы? Монсы менә бусы Булгар кисәгә түгел. Монсы дөрес Татарстанда, ләкин бу Болгар түгел, бу Алабуганың. Якка барганым юк. Ә сез үзегез кайсы яклардан? Без Арча кызы, без әтнәдә яшибез хәзер. Әлмәт. Булгардан. Әйе, кайсы рәсеме моның? Бу моның берсендә, бу рәсемнең берсендә Татарстанның борынгы шәһәре. Кайсысы дип уйлыйсыз? Булгар түгелмени? Юк шул Алабуга, ләкин кайсы рәсемдә Алабуга? Менә монсында. Сул якта, монсы Алабугадан дип уйлыйм. Әйе, Ә монсы каян икәнен белмим. Монсы Псковта. Псков Аңладым. кирмәне. Яхшы. Икенче рәсем. Монысын беләсез инде әлбәттә. Арча читекләре, Лейпцигның алтын медален алган Арча читекләре данлыклы. Дөрес, әйе. Кызылы. Нәрсә дип атала ул? Шитек. Әлбәттә, читек. Татарстанда кая җитештерәләр белмисезме читекне? Кукмарада. Түгел. Лениногорскийда. Арчада. Арчада. Лениногорскида бездә нефть. Монысын таныйм инде үзебезнең читекләр. Үзебезнең ул инде. Татар милли дип әйтик. Дөрес, әйе. Менә монсы нәрсә микән? Булар шулпылар. Әйе. Бусы алкадыр инде. Дөрес, әйе. Менә монсы татар шулпысы, монсы якут алкасы. Менә буларның кайсысы татарныкы дип уйлыйсыз? Шулпы. Шулпы кайсысы? Теге ягыдыр, наверное. Юк, менә бу татарныкы, ә бу исә якут алкалары. Шулпот түгел, аның тагын бер исеме бар. Изүгә тагыла торган. Оныттым. Дөресе бу шулпы. Шулпымы? Әйе. Аның тагын әле бер исеме бар. Ә кайсы моның татар шулпысы? Сул якта чөнки менә монда куелган шулай ук әле кыйммәтле ташлар бар. Яхшы, ә монсы якутныкы менә бу ягы. Менә бу ашамлыкларның кайсысы татарныкы? Итле бәлеш. Дөрес, әйе. Bu gübediye түгелмени? Юк шул. Монсы гыбәдият түгел. Монсы курник. Ә бу беләсездер инде нәрсә? Әйе, әлбәттә дөрес, бәлеш. Бәлеш диерсең аннары. Әйе, дөрес. Bizim бәлеш монысы. Менә бу ашамлыкларның шулай ук кайсы татарныкы? Я бусы шәкшәк. Бусын әйтә алмыйм. Бу бәлки шәкшәкне шулай формага гына куеп эшләгәннәрдер. Дөресен әйтсәк, менә бу башкорт шәкшәге, ә бу татар шәкшәге. Бар бер шәкшәк инде. Ну, шәкшәк ул татарның милли ризыгы булып санала инде. Башкортлар төрлечә пешерсәләр дә, ул татарның милли ризыгы. Монысын бауырсак диләр инде. Әйе. Монысын шәкшәк. Әйе, без моны былай карадык инде, монсы башкорт шәкшәге дип. Әйе. Ә монсы татарныкы дип. Бауырсак диләр. Әйе. Озын шәкшәк. Шәкшәк. Кайсы татар шәкшәге? Татар шәкшәге мөгаен менә сул яктагысы. Әйе. Чөнки анда бал күбрәк. Әйбет. Һәм аның формасы мондый пирамида рәвешендә булмаган дип уйлыйм. Менә монсы башкорт шәкшәге дип таптык без. Башкортныкы аңлашылды. Чөнки ул менә зуррак размеры буенча бауырсакка охшаган. Әйе. Ә монсы татарныкы чөнки Анысы кечкенә. уаграк. Менә бу машиналарның кайсысы Татарстанда ясала? КамАЗ инде. Зил ул инде завод Лихачева. Лекке заманда. Дөрес. Камазы. Әйе, дөрес. Камскида сыйлар. Кама автомобиль заводы дип атала. 76 елда нигез салынган дип хәтерлим. Дөрес, әйе. Менә бу кешеләрнең кайсысы Татарстан политигы? Фәрит Хайрус Мөхәммәтшин. Аны берничә белми калу мөмкин түгел. Монысы. Юк шул. Менә карагыз. Түгелмени? Юк, карагыз, менә флагка да карасагыз, менә бу безнең Фәрит Хайруллович Мөхәммәтшин. Әйе, шул без төркиләр, менә бу Туркменистанның элекке президенты. Фәрит абыйны барыбыз да беләбез. Шуңа күрә монда берничә хаталы җавап биреп булмый. Дөрес, әйе. Һәм соңгы сорамысын белерсез инде. Менә буларның кайсы татар язучысы? Галимҗан Ибраһимов, икенчесе Максим Горький. Яхшы, рәхмәт бик. Сез укытучы түгелме? Сез бит әйберне беләсез. Рәхмәт сезгә бик зур. Монысы Максим Горький бит. Әйе, дөрес. Ә монсы исә Галимҗан Ибраһимов. Галимҗан Ибраһимов. Әйе, рәхмәт сезгә бик зур. Сораштырубыз тәмам. Сезгә уңышлы, яхшы көннәр теләп калабыз. Без Алмашчуарны кичкенәдән укып үстек. Шуңа күрә Галимҗан абыйны мин аермачык бу картиналардан таныйм.
Рәхмәт сезгә, бик зур шуны сорауларыбыз тәмам булды. Рәхмәт, бик зур уңышлар сезгә. Исемнәрегез? Артур. Дима. Вот я вам сейчас покажу картинки, и вот на этой картинке изображен древний город Татарстана. Вот угадайте, какая картинка? Да, Болгар. Это, ну, не совсем Болгар, так скажем, это городище. Да. Это в Елабуге, чертово городище. Так, вот это точно знаете. Что из этого татарское? Красное, да? Да, я тоже Да. А знаете, как называется? Татарский ичиги или татарский щитык. Что из этого татарское? И как думаете вообще, что это? Вкусы какие-то украшения, наверное. Да, почти, да. Ну что из этого татарское? Татарское это щулпа называется. Их вешают на косы. Так, ну вот это, наверное, точно угадайте. Ну, справа это же этот Балиш, да? Да, Балиш, а это курник, да, все правильно. Ну, и справа тоже похож. Но фишка в том, что это татарский чакчак, а это башкирский чакчак. Кто из этих людей политик Татарстана? Справа. Да, а кто это, не знаете? Э, Это председатель Госсовета Республики Татарстан. Без понятия. Слева, скорее всего. Ну, либо я его где-то видел. Ну, это Максим Горький слева, а справа это Галимжан Ибрагимов. Спасибо вам большое, на этом вопросы закончились. Хорошего вам дня, спасибо, что поучаствовали. Достар, шуның белән экспериментыбыз тәмам һәм нәтиҗәдә нәрсә әйтәсе килә. Шунлыкта да катнашучыларның күбесе татар һәм татар булмаган, рәсемнәрне таныды һәм белде. Һәм тагын шуны искәртеп үтик, бүген без сорауларны рус һәм татар телендә бирдек, чөнки безнең республикабызда төрле халыклар, төрле милләтләр яши һәм бөтенесен дә без хөрмәт итәбез. Шуның белән тәмам, бәйрәмнәр котлы булсын. Пока-пока.